Һаумыһығыҙ беҙ яңынан Белорет районында һәм беҙҙең бүгенге маршрут Яланғас тауына буласаҡ. Белгәнегеҙсә, беҙ былтыр йәйгеһен бында Рәис Ғабитов менән менгәйнек. Ләкин урындағылар әйтеүенсә, был тауҙан ҡышҡын бөтөнләй икенсе күренеш. Һәм бүгін беҙҙең менән бергә был тауға Юлай ағай Ғәлиуллин менәсәк. Юлай Ғәлиуллин мәргән уҡсы хәрәкәтенең етәксеһе. Халҡыбыҙҙың милли мәҙәниәтен үҫтереүгә һәм һаҡлауға йүнәлтелгән эштәре менән данлы. Рәсәйҙә һәм сит илдәрҙә хәрби тарихи тергеҙеүҙәрендә һәм күсмә халыҡтарының ярыштарында ҡатнашып, Башҡортостанда ла донъя-ара уҡсылар фестивален ойошторҙо. Юлай халыҡ араһында һыбайлы уҡсылар һанын күбәйтеп, ыласын менән һунарсылыҡ кәсебен тергеҙеүгә ниәтен белдерҙе. Тормош юлы яланда ғына үтмәй, уны төрлөһө була, соҡоро була, тауы була. Һәм маҡсатҡа ирешер өсөн үреләргә менергә кәрәк. Минең үрем мәргән уҡсы хәрәкәтен ойоштороу, минең үрем Башҡортта уҡсыларын донъя кимәленә сығарыу, минең үрем ғаиләмде үҫтереү, балаларҙы үҫтереү, һәм минең үрем башҡорт йолаларын һәм кейемен тергеҙеү. Был сығарылышта Роберт Дәүләтшин Юлай менән Белорет районының Яланғас исемле тау һыртына һыбай барасаҡ. Сәлам, Юлай ағай. Сәлам, Роберт. Хәләр нисек? Алхамдулилла, яҡшы. Был яҡтарда булғаның бармы әле? Юҡ, был яҡта беренсе тапҡыр, бик матур тәбиғәт. Үҙеңмен бүгін нимәләр алғаның? 2 ҡумтам бар. Берәү һиңә тотторам ярҙамға. Икенсе ҡумтаңмы нимә? Амында сәй. Сәй алдым да, шул юлы кейемдәр алдым. Булай атыңдың өҫтөндә лә бер нисә ҡумта бар. Уныһы бара ташарбыҙ, аттары ла шатырбыҙ. Яҡшы улайһа. Тимәк, ас ҡалмайбыҙ бүгөн. Ас ҡалмайбыҙ, юлға сыҡһаң, ашауыңды белдерә. Анау яҡҡа барабыҙ да, шан анау үргә менәсәкбеҙ. Юлай ағай, һинең ошо уҡ атыу менән, башҡорт йолалары менән, милли кейем менән шөғөлләнеү ҡасан башланды? Ул бала саҡтан башланғандыр ул. Сөнки мына ауылда үҫтем, анда олатайымдың тәрбиәһе, шул ҡартайымдың тәрбиәһе, шунан һөйөү килде ул. Бала саҡта 5 йәшендә олатайым беренсе ял эшләп биргәйне. Шунан уҡ ата башланым бит. 3 йәштән алып атҡа ултыртты олатайым мине. Шул Ҡайһы яҡтарда бала сағың үтте? Әсәмдең ауылы Белорет районында ине, Ноҡат ауылы. Атайымдың ауылы Силә өлкәһендә Сосновский район, Этимган ауылы дигәндәй. Тимәк, мына был яҡтар һинең туған яҡтарың тип әйтергә мөмкин, әйме? Була, мөмкин. Мына бала саҡта тағы ла ниндәй шөғөлдәр булды? Ярай, мына һыу инеү, атта сабыу, мына башҡа балаларға ҡарата тағы бер ниндәй үҙенсәлек булғандыр? Үҙенсәлек булған мына, мәҫәлән, мына Белорет районында кем мына тунда тыуып үҫкән промысловый охота дигән булды беҙҙең. Сысҡанға йөрөнөк, төткөгә. Уны ҡапҡан ҡороп, шул төткө тотоп йөрөнөк. Уны ҙаттан завод контора зал итеп киреһен аҡса эшләнек. 12-14 йәшлек балалар 2 аҙна эсендә үҙҙәренә матай алырлыҡ аҡса эшләгәндәр. Анда һәр береһенә һуҡмаһы була. Һуҡмаҡ башында тамға тора. Шул тамғанан кеше һуҡмағаны төшөргә ярамай. Анда ырыуҙың тамғаһы ҡуйылдымы? Юҡ, ана зат тамғаһы, ул һәнәк дигәне, һәнәк күрәтә. Беҙҙең атайым яҡтан да, әсәйем яҡтан да беҙҙең тыуырлы заты килеп сыға. Хәҙерге ваҡытта ошо тамғаларҙы кейемдәреңдә ҡулланаңмы? Әлеге ваҡытта уны эшләп булманы. Ниәт бар, иәрҙең серге тышына тамғаны ҡуйып сығарырға. Һәм иншалла мына һәр ат алдым, әле ҡолондар ул үҫеп китһәләр, шунда аттың бутунамы ҡайҙар тамға ҡуйырға ниәт бар ул. Çünkü o iri yigittin zatının harbi damını күрәткән. Битәү булмаган.
шуга хатын кыздар бидегендер бүтүн күнсә. Чөнки ул хатын күрә теге бидэг булса, ул моны буның шуның хатыны моны не акса тәңкәләр күп, нәрсә бул походта йөри, үдәлә бай дигән шулай. Һәм дә катына карап теге каяктан икән белергә булган иде. Әйе. Көн сыгыш, төньяк көн сыгыш яктарында бидэг үстерә икенселәйдерәк, орнаментлары төрле. Әлбиттә, киемдә моны баш киемдә дә танырга була. Мәсәлән, дин башкортлары киев шляпа кигәндер бит. Менә ошо Билайт районында күбенсә кулаксын кигәндер теге тиренә эшләнгән. Менә Баймак яктарда улар киев калпактар кигәндер бит. Ул яктан да аерым булгандыр бит. Мына минең атым яшь шикелле теге тик тора алмай, алга ынтыла. Әйдә, без дә ынтылайык. Ынтылайык, алга барайык. Юлайгай, бында миләшүсә. Әйдә, аттарды бында калдырып китәйек. Азак дегәндә күрт. Яу барырбыз. Элек башкортларның киң салар булган нисен беләһеңме? Мына яз көз көне барганда аттың юны сыга. Юны сыгала кием бусана. Шуңа бусалмас өчен еләндәрде, киемдәрде сабага түргәндәр. Түрү баргандар да шуңа күрше алга килеп иткәс, аттан төшкәс, еләнне киренә саргандар. Эске эстән кигән салвар эштән йөргәндәр. Мына шу штан үзе, ул эстән кигән салвар. Димәк, эштан ул штанынан килеп сыкмаган, эстән тигән. Эстән, түрки үзе. Түрки үзе. Буны һәм белмәгәйнем. Бу минем өчен яңалык. Ут булды. Бүтін барып қайтқансы. Аттарға неге ут? Йылынырғамы? Yok, yılmazsa hayvanlar, yırtқыштар келе yakın. Олар уттан қорғалар. Аттар öğreнгендер уже. Шуға яндырып қойғақ. Яқшырақ болар. Һәм қайтқанда қараңғы түшкәрі бір ұзақты көріп алыптың адашмай жүріріз. Мында хәзер безгә 20 минутлык юл калды. Яу гына барып киләбез, үргә менеп, һәм безнең ошо Хозур Белорет районының табигатынан хокланып кайтырып алалар. Мына Юлайгай, кояш та безне каршылай үрдә. Хәлләр нисек? Яхшы. Бuna инде ялангас үренә мендек, морадыбызга йеттек. Буны мен һиңа котларга рөхсәт ит. Шулай ук мәргән укучыларның да быелгы һәм киләсәккә максаттары ысын барлыкка ашһын. Без дә шундай үрдәргә менербез иншалла. Киләсәктә күп максаттар бар. Уларга ирешербез, дип ышанам. Быел нинди үрдәргә менергә пландар бар?
Быйыл Башкортстанда республиканың 100 жылына багышлап мәргән халыкара 4-нче мәргән уксы фестиваль үткәрергә Өфөлә ниятляйбыз. Һәм төрле ярыштар үткәрергә пландар бар. Башкорттардын рухы немеле? Рухы әлбетте халыкта. Безнең халык нык рухлы, нык көчле, тарихка бай бит. Безнең моны хатын-кызлар да күнсәгәч кызлар, хатын-кызлар һәм түгел, курсан булгандыр бит. Менә мәсәлән, Банда бика булган бит безнең. Уның исемте мавзолей курылган бит. Ул казактарга каршы хугышкан. Һәм моны Ян Түрәнең хатыны хугышка йөргән. Орден алган бит, Святой второй степень дегендәй. Һәм ошондай вакыйгалар күп. Батырларда әлбәттә рухлы хатын-кыз гына тәрбияле алып, тудырып, табып, тәрбияләп үстерә ала. Шуңа безнең халык шундай нык рухлы булган. Бүгенге көндә моны безнең яшьтәр шулай рухка кире кайтсын өчен, рухлы булсын өчен ниндәй адымдар эшләргә кирәк? Беренчедән, минем уйлавымча, ул ислам диненә кайту. Чөнки моны эскелекте бетерү, сәламәт тормышта алып бару, шул рухты ныгыту, гаиләне ныгыту, чөнки моны әлеге көндә безнең гаиләләр нык таркала. Шул эскелек аркасында, теге тормыш көнкүреш аркасында, чөнки моны икътисад, төрле эшлеклектән кешеләр дөньяга сып китәләр бит. Шуңа гаиләләр таркала һәм балалар етим булып үсәләр. Ата-әсәләре бар һәм әмма етим булып үсәләр. Чөнки моны һәрбер гаиләдә атай булырга тиеш ул. Мутлак булырга тиеш. Чөнки атайһыз бала барыбер етим булып үсә. Уны атай күп һөйләмәһә лә бер-ике атайдан карашыла җитә. Атай караһа балам уже бала аңлай бит. Дөрес эшләмәме икән. Шуңа моны тулы сәламәтле, рухлы, динле гаиләләр булырга тиеш. Менә өчен башкорт, яугир егетте тәрбияләр өчен ата кешегә нимә эшләргә кирәк, ничек тәрбияләргә кирәк? Беренчедән ат менән идара итү. Чөнки элек башкортларда 3 яшьтән атка утырткандар, ул ат менән идара итә башлаган төшү. Атты ташауларга, югәнләргә, эәр халарга, ат менән йөрергә, сабырга
Ул әгәр дә шул ат менән идара итә өйрәнһә, ул тормышта ла шулай үзене өстен итеп күрер, үзене хуҗа итеп күрер. Мына кала мөхитендә нисек менә ошо баланы янлектер менән, хайвандар менән ылыктырырга һуң? Кала мөхитендә авылга кайтырга, авылга кайтып яйгилектә, мин мәсәлән кала бала булгам да, яй буена 3 ай авылда үттем. Авылда үстем, табигать косагында, урманда йөрдем, атта йөрдем, бесән саптым. Бүтән нимә тыйды миңа. Авылда нигез бетә, халыкның нигезе бетә авылда. Шуны бәйләнештә үзергә кирәкми. Барыбер авылда калыннан сыгып, шуны күрергә кирәк. Бәлки менә безнең халык ул ярым күчмән халык буларак, ярты ел калада яшәп, ярты ел авылда яшәп, хайвандар менән эшләргә микән? Шулай нисек карыйң буга? Бик хуп, шулай эшләргә кирәк иде дип уйлыйм. Мына бездә халыкка күбенсә башкорт ат токымлы аттарды үстерә кирәк. Чөнки безнең элек Башкортстанда тарпандар, карагай аттар яшәгәннәр бит. Улар үзе үсегәннәр бит. Урманда яшәп, карда күттә йөреп, әгәр дә ошондай табигатьтә үткәс, булай мына хуҗалыктарда аттарга тотсаң, ул күпләп үсеренә. Чөнки мына ихтиялларны барып карасак, карательләр килеп штрафны аттарга алып китәләр бит. 20 ел үтә, яңа башкортларның яңа гаскәр, яңа атлылар барлыкка килә бит. Ул мына башкорт аты ул тиз үрси. 100 баштан 3-4 елдан 250-300 башка тиклем үстерергә була. Һәм әгәр дә мына һәрбер авылда 500,000 ат булса, Сибирдә кирәкме, бүтәнмә кирәкме, халык бай булыр яшәр. Йылкысылык, ат көтү тидер. Йылкы менән аттың аермаһы нимәлә? Йылкысылык ул күбенсә ит өчен, кымыз өчен атырылган мал. Ат ул мына югәнле, иярле ат була. Әлеге вакытта аттар бөтенләй юк. Чөнки мына тормыш көнкүрештә, хуҗалыкта аттар кулланылмай. Хәзердә хатта мына көтүләрдә лә машина көтәләр, машина техника көтәләр. Шул техника заманы килгәс, йылкылар күбәйде, аттар юк булды, юкка сыкты. Һәм шуны йылкы ат хуҗалыгын үстерергә кирәк. Чөнки мына этноспорт түрләрен һавай угатып, анда бәйгеләр, нидәр, ярыштар үткәрергә кирәк. Чөнки безнең әлеге көндә мына этноспорт ул Һабантуйга гына кала. Һабантуйда үттеләр, бер елга атты уныталар. Онда улар булар тиеш түгел. Уны көндә кулланырга кирәк. Атма йөрергә кирәк, күнсә саварга йөрергә. Чөнки мына башкортларда ир-ат дип әйтәләр. Ул юкка әйтмәләр бит, ир-ат дип. Человек көн дигәндә. Ул бурун замандан килә мына Акбуда тепостан алып бүген көнгә тиклем. Һәм кыямәт көненә тиклем булыр ул. Шуңа мына безгә күбенсә аттарды үсетеп үстерергә кирәк. Ул мына безнең байлык шунда. Һәм мына әйтәләр, безнең тел бүтә, халык бүтә. Шуңа әйткәндә Махмуд Кажа әйткән, ат бүтә, халык бүтә. Чөнки башкортлар атка нык бәйле. Бүтә тормышта, бүтә тарихта бер ат менән тоғры юлдашыбыз булды, атыбыз ат тоғры юлдашы булды. Һәм бүтә тарихта, бүтә мына тормышта атма бергә яшәнек, бергә булып үстек, бергә атланык. Һәм әлеге вакытта аттан читкә киткән безнең халык нык түбәнгә төште. Кайһы заман безнең халык үргә җиткән дип һинең карамагың буенча әйтергә була? Беренчесенә ул 100 ел элек Башкортстан Республикасында игълан иткәндә, чөнки анда безнең дәүләт булган, министрлыклар барлыкка килгән, гаскәр, дин, анда бүтән нәмә булган. 200 ел элек мына Наполеонга каршы угышканда шул ук безнең гаскәр менә бүтә халык тупланып, бердәм әүдәм булып, рус дәүләте менә бергә сит душмандарына каршы сыгып кылышканда, шунда менә нык көчле булган дип ышанам. Һәм ул халыктың нык үре булган. Безнең үргә итер өчен хугышка яуга сыгырга кирәкме? Ләкин менә шу тынычлык вакытында нисек үрдәргә итергә һуң? Һәрге вакытта хугышка сыгырга кирәкмәй, чөнки әлеге вакытта тормыш икенче нык үзгәрде. Ул хугыш менән гына хәл итеп булмай. Безгә күбенсә менә уку мәсьәле хәл итәргә кирәк. Күбенсә безнең специалистлар булырга тиеш. Экономика яктан, икътисад яктан нык үсешергә кирәк. Безнең бизнесменнар күбрәк булса,
ушу яктан икътисад яктан нығынып алга атларга керек. Демәк, башкорт теге борынгы яугир рухын яуда түгел, мына эшкуарлыкта, бизнеста, укыуда һәм башкала әле әйләндереп бүгүнкү сыгынактарга таянып, ушуну характерди шундай интирә керек. Һәм дә шул гыйлем үрдәрен, эшкуарлык үрдәрен яуларга инде. Әйе, әлбәттә. Шулай.